Саба дулкыннары телевидениесында җирле бүләк тапшыруын башлыйбыз. Хәерле кич, исәнмесез? Һәм мин кулыма беренче тәбрикләү хатын алам. 1 июнь көнне безнең өчен бик тә кадерле булган кешебез Нурлат районы Фома авылында туып үсеп, хәзерге вакытта Саба районының Явлаштау авылында гомер итүче тормыш юлдашым, яраткан әниебез Гыйльмуллина Гөлсирә Гали кызының олы юбилее. Кадерле безнең сине матур бәйрәмең 60 яшь тулган көнең белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Сиңа таң җилләренең назлысын, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр, яхшы күтәренке кәеф, якыннарыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле, озын, мул гомер кичерүеңне телибез. Киләчәгең җир кебек матур, кояш кебек җылы, туачак таңнарың һәр вакыт аяз булсын. Гел шундый чибәр, мөлаем, шат күңелле булып яшә, әней. Сөекле безнең, синең янәшәңдә безгә тыныч һәм рәхәт, син булганда безгә көн дә бәйрәм. Син безне, әней, җил яңгыр тидермичә, үзеңне аямыйча үстердең, олы юлга аяк бастырдың, туры юл күрсәттең. Бу дөньяда җылы иебез, тату гаиләбез булу, булар барысы да синең тырышлык, күңел җылың, тормышка ихлас сөюең белән төзелгәндер. Барысы өчен дә, әней, мең рәхмәт. Синең белән без горурланабыз. Кадерле без, киләчәктә дә мәңге сүнмәс кояшыбыз булып яшәргә Ходай насыйп итсен. Чөнки син булганда язгы ташулар күңелләрне айкамас. Җәйге шиллә җаннарны кидермәс. Көзгә ачы җилләр сизелмәс. Кышкы бураннар кырыебызда бөтерелеп кенә уйнар. Нигә генә киңлек икән сине? Син бит, әни, тормыш бизәге. Кояш дисәк, кояштан да кайнар. Айым дисәк, айдан яктырак. Бу дөньяның тиңсез байлыгы син, юктыр берни синнән затлырак. Син, әнием, тиңсез йолдызларга, йолдызлар бит бер мәл атыла. Син атылмас яхшы нурыбыз бит, мәңге сөнмә, мәңге янгына. Сине чиксез яратып, тормыш иптәшең Багыйс, улың Илһам, кызларың Гөлия, Алия, кияүләрең Флёр, Фирнат һәм оныкларың Фидан, Илвина, Азалия дип нокта куела. Тәбрикләү сүзләренә без дә чын күңелдән кушылабыз һәм сезне котлыйбыз. Бәхетле, сау-сәламәт булыгыз. Ашкынып
Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Исәнмесез Саба дулкыннары телерадио компаниясында эшләүче егетләр һәм кызлар. Сезгә эшегездә һәм шәхси тормышыгызда зур уңышлар теләп, Байлар Сабасыннан Нәҗиповлар гаиләсе хат яза. 3 июнь көнне кадерле киленебез Нәҗипова Алсу Миннаразый кызына 50 яшь тула. Шул уңайдан аны истәлекле гомер бәйрәме белән тәбриклибез. Син безнең өчен улы җанлы, киң күңелле, тормышыбызга ямь өстәүче бик җылы кояшыбыз. Киленебез Алсу 1984 елда Тимершык урта мәктәбен тамамлый. Һәм шул елда 17 яшьлек кыз Саба җәмәгать туклануы берләшмәсенә беренче адымнарын ясый. Шунда эшкә урнаша, хезмәтен яратып башкара. 33 ел гомер шушы коллективта узып та китә. Еллар әкрен генә үз агымын ала тора. 50 яшькә килеп ишек кага. Эш дәверендә алган мактау кәгазьләре аның хезмәтенә тугры булуы турында сөйли. Ул 1985 елдан әле хәзергәчә Саба Ашсу җәмгыятендә хезмәтен дәвам итә. Алсу алдагы көнең гел шатлыкта, улым Фарсил белән тигезлектә, улыгыз Расилның таза сау, игелек, хөрмәтен күреп, үзең кебек олыларга шәфкатьле тормыш иптәше табып, куанып, оныклар сөеп яшәргә язсын барыбызга да. Котлап Алсу юбилеең белән ак чәчәкләр бирим кулыңа. Гомерләрең таза, тигез булсын, гөлләр үссен барган юлыңа. Юбилеең белән котлап, сәламәтлек телик иңелек. Һәрбер көнең бәхет белән үтсен, шатлыкларга гына төрелеп. Бер минутка сүрелмәсен, йөзегездәге шатлык. Син булганда җирдә мәхәббәт, син булган җирдә аклык. Тормышларыгыз бигрәк матур. Син сәбәпчесе аның. Бүләк итер идем сиңа җирнең бар шатлыкларын. Рәхмәт әтигән еңе, сине табып бакканга, без бик тә горурланабыз. Синең кебек уңган, ярдәмчел киленебез булганга. Очрашып сөйләшкәндә сүзләреңнән шәфкатьлелек кенә сизелә. Сөеп барган улым белән рәхәт яшә, югалтулар гына кичермә. Йөзләреңдә кояш балкый, йолдызлар керфегендә. Синнән күргән игелекне онытмыйм бер төгендә. Һәр чак синең газизләрең, Фарсилың, Расилың, әниең Гафифә, туганнарың, дуслар булсын яныңда. Яхшылыкларыңа шаклар катам, уйлап исләрем китә. Синең кебек әйбәт киленне тапмам дөнья гизектә. Бу теләкләргә әнисе Гафифә, тормыш иптәше Фарсил, улы Расил һәм туганнары Хәлим гаиләсе Марсил да кушыла дип нокта куела. Әлбәттә, тәбрикләр сүзләренә Саба дулкыннары телерадио компаниясының иҗат төркеме дә кушыла һәм сезне юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Озын гомер, бәхетнең зурысын телибез. Бүген шундый атмосферада барырга тиеш концерт. Күңелдә калырлык булырга тиеш. Шулаймы? Кояш нуры, айның нуры, күчкән мәллә йөзеңә. Кемгенә сын, гашык булмас үзеңә. Кайыннардай сылу буйсын, атлауларың килешле. Әллә синсың, әллә синсың, миңә тигән өлешне. Кайыннардай сылу. Монда алкышлар кирәк монда җирдә. Арлыгач канаты кебек сызылып киткән кашларың. Шаян күзләреңә карап, ай, әйләнде башларың. Кайыннардай сылу буйсын, атлауларың килешле. Әллә синсың, әллә синсың, миңә тигән өлешне. Кайыннардай сылу буйсын, атлауларың килешле. Әллә синсың, әллә синсың, миңә тигән өлешне.
Күзге болған ұста жырған үйген. Сен бит лайық, инде güzel мәхәббәткә сөйгән. Байыннардай сылы бойсың, атлауларың килешле. Әллә синсың, әллә синсың, миңа тигән өлешеме. Байыннардай сылы бойсың, атлауларың килешле. Әллә синсың, әллә синсың, миңа тигән өлешеме. Миңа тигән өлешеме. Hürmetli televizor qarawçılar, ijirli bo'lak topshirig'i oxirina yaqinlashdi. Sabadul qinari televideniyesi bugungi kunga bo'lgan topshiriqlarini tamomlay. Iyigiz har vaqt yemli, rizqli bo'lsin. Sağlık, baxtli turmush, ishlaringizning ko'ngilli o'tishini tilaymiz.